بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله آخرت درسلرن إن شاء الله دوام يتابس بزين ده برنش درس بزنة برازغنا أزرق كالكتيف بلن باشلغان يدك الله خطاب شرب هم قبطلا وبلارقنا айтып кетесім келейінді, біздің бұл иншалла енді ахирет дәрісләрі, қиямет дәрісләрі деп айтсек те болайынды. Ислам иманның бір бағанасы болып тұра, шылай бет, иманның бір бағанасы болып тұра, шынки ахиретке кіші иман кетірмейше, ол енді әлі хақиқи мүмін бола алмай, аның енді исламы бола алмай, иманы бола алмай. Шыңа көрі, бұл ислам, иманның бір бағанасы, һәм инде әлбәттә моны белү, моңа инану ул безгә кирәк. Һәм ни өчен без ахирет дәресләре турында сөйләшәбез дидек, ул бигрәк тә безнең халыкта ул проблема булып тора. Хәтта безнең халыкта гына түгел, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям гараб мөшрикләренә килде. Гарәпләр Аллаһ Тәгаләгә ышаналар идеме? Ә? Алар бөтенесе дә Аллаһка ышана. Гомумән Аллаһ Тәгаләгә ышанмаған кішілік тарихында халықлар юқ диярлік. Міне ғалимдар айтәләр, кішілік тарихы, мәсәлән, бұл бетінде үйренілә, Адам ғалейхиссәләм кімгә килде, Ибраһим ғалейхиссәләм нинди проблемалар белән алар бәрелештеләр, Муса ғалейхиссәләм, башка пәйгамбәрләр, кешеләр ширк кылдылар. Элек-электән кешеләр Алла Тәгаләдән башка затларга гыйбадат кылдылар, төрле азгынлыкларга төштеләр. Ләкин бер кашанда менә дин тарихы белми Аллаһы Тәгалә юк дип әйткән халыкларны. Ягъни Аллаһка бүтәнне ышанмау менә без булдык инде ул кемнәр? Пионерлар булдык инде. Әйе, ягъни бу гадәттән тыш, табигатьтән, фитраттан тыш хәл булды халыкның Аллаһ юк дип чыгуы. Әйе, чөнки бер кашандан ди проблема. Хәтта менә Коръәни Кәримне ачып карасагыз, анда Аллаһы Тәгаләнең барлыгын дәлилләүче аятлар, юк дәрәҗәсендә. Ни өчен? Чөнки ул бер кашанда кирәк булмады. Аллаһның барлыгын дәлилләү бер кашанда кирәк булмады. Ни өчен? Чөнки һәр вакыт кешеләр Аллаһка ышандылар. Менә ничек итеп көн якты, төн караңгы, мәсәлән, ак, кар ак төстә, яфрак яшел төстә. Менә шуның кебек кешеләрнең Аллаһы Тәгаләгә ышанып яшәүләре ул гадәти, табигый хәл булды һәм бер кешегә дә, бер пәйгамбәргә дә килеп, сез нәрсә Аллаһы Тәгалә бар бит ул дип дәлилләү дә ихтияҗ булмады. Шуңа күрә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям да килде шундый бер халыкка, ялар күфрлектә булдылар. Ни өчен? Алар ышанмадылар дип әйтмибез. Алар киресенчә инкар итмәделәр. Ягъни аларның күфрлекләре шанмаулары сәбәпле түгел, безнең халыктагы кебек. Ә нәрсәнедер инкар итмәүләре сәбәпле. Хәтта ла иляха илляллаһ кәлимәсенең дә нигезе кайта нәрсәгә? Инкар итүгә. Без отрицаем. Шулаймы? Ла иляха дибез. Нет божества дибез. Илляллаһ. Аллаһтан башка дибез. Шуңа күрә гарәпләрнең проблема, алар Аллаһка бөтенесе ышанды. Әмма ләкин Аллаһ белән бергә башка затларны Аллаһыга тиңләп, шуларга гыйбадат кылдылар һәм шулардан баш тартырга теләмәделәр. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Вала ин саалтахум ман халака ас-самавати вал-ард ла якулунна Аллаһ". Әгәр дә син ул алардан сорасаң ди, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте Аллаһ Тәгалә. Әгәр дә син алардан сорасаң, менә сез бит инде ташларга, путларга табынасы, шулай бит. Ә кем соң күкләрне, йолдыз, кояш, айларны, җирләрне, җирдә булган бөтен нәрсәләрне кем юктан бар итте? Кто создатель небес, земель и все, что между ними, дип сорасаң, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ла якулунна Аллаһ". Алар һич шиксез Аллаһ дип әйтерләр ди. Они не хатта шундый "Ла якулунна" дигән сүз они непременно скажут Аллахты. Ягъни Аллаһ Тәгаләне дәлилләү проблемасы булмады. Ләкин гарәпләрдә ширектән тыш тагын бер проблема булды. Алар Аллаһның кудретен шикләделәр. Ягъни Аллаһның кай бер
қадіретлерінден, мүмкінліклерінден, күшлерінден алар шекләнділер. Һәм шуның берсе Аллаһы Тәғәле кешеләр үлгәннән соң яңадан терелтә алмас дип уйладылар. Яғни Аллаһны танысалар да кайбер сифатларын инкар иттеләр. Һәм моңа дәлил кайда килә әле? Ясин сүрәсендә вадарабана мәсәлән ва насия халка قال من يحيي العظام وهي رميم. Менә дә килде, бер мүшрик килде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям гыйбадат кылып утырганда, һаманың кулында ширгән сөякләр бар иде. Яни кайдыр тапканда инде, анда сарык сөягеме, не важно. Калган сөякне шире биткән инде ул. Биткән үзен-үзе тота алмый, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям килде дә, кулы белән сытты шулай. Һәм пәйгамбәрбезгә шулай нитте инде. Мысқыл итеп атты. Һәм әйтте, син ди, менә шушы мин үлеп, менә шушындый сөяк булып җирдә шырып беткәннән соң, синең Роббың мине яңадан терелтер дип әйтәсең киләмен иде. Ягъни Аллаһка шанды, ә Аллаһның кудретенә шанмады. Шулай бит инде. Ягъни алар ахиреткә шанмадылар. Аллаһка шандылар. Күфрлек булды ахиреткә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям аңа җавап бирде. Нәрсә диде? Аллаһ, Роббым сине шушы сөяктән терелтәчәк һәм җәһәннәмгә кертәчәк диде. Менә шулай итеп аңа җавап бирде. Менә Аллаһ Таала Коръани Каримдә әйтә, нәрсә ди? Менә шушы Ясин сүрәсенең ахырында укып карагыз тәфсирдә, шушы кеше турында килә. Ә бит асылда бу кеше хәтта ширегән сөяктә түгел иде. Шулай бит? Ул буш иде. Бер нәрсә дә түгел иде. Теге Адам дип әйтәлә инде гарәп телендә. Он был ничем. Һәм Аллаһ Тәгаләне юктан бар итте. Шуңа күрә менә хәтта бу җавапны кайбер галимнәр пәйгамбәрбезнең могҗизасы дип әйтәләр. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның могҗизасы, ягъни аның пәйгамбәрлеген күрсәтә торган бер дәлил дип әйтәләр. Менә шушы кешегә булган җавабы. Монда кая могҗиза? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә дип әйтте тә кешегә? Әйе, Роббым сине шушы сөяктән яңадан терелтеп чыгарачак, кашан кыямәт көнендә. Шулай бит? Һәм җәһәннәмгә кертәчәк диде. Менә моның могҗизасы кая? Ә? Уйлап карагыз. Кая монда могҗиза? Ә? Мин әйтсәм, бүтән булай инде, мин әйткәч аннан кызыгы калмый. Яра, дәресенең ахырында искә төшерәсез. Аның ше башыгызга барып җитмәсә, да просто аз гына уйларга кирәк. Әйе, бу могҗиза булды. Менә шуңа күрә гарәпләрдә проблема кыямәт булды, ахирәт булды. Һәм безнең халыкта да без узган дәрестә сөйләштек, шулай бит? Күп кеше Аллаһка ышана. Аллаһ Тәгаләгә барды, бисмилласын да әйтә, Коръанын да укыта, ашта җыя. Ләкин җәннәткә кирип китсәк, җәһәннәмгә кирип китсәк, кыямәт көне бар, Аллаһ каршына кайтасы бар. Шушай берләргә кирип китсәк, кешендә нинди сорау туа? Ә? Анда кем? Кем аннан кайткансың әле? Кем аны күргәнсең әле? Алла сакласын, бик күп кеше шушындый игътикад, шушындый инану белән яши. Алла сакласын, бу күфрлек ни халәте. Алла сакласын. Чөнки Аллаһка ышанып, Аллаһның ахиретенә ышанмасаң, әйе, ул инде бик аяныч хәл. Һәм без сезнең белән әйттек, хәтта шушына нигезләнеп, әйттек, тормышны ничә баскычка бүлергә була дидек? 4 баскычка дидек. Шулай бит? Әйе, 4 баскыч. Беренчесе ана карыны дидек. Шулай бит? Аллаһ Тәгалә бу период сотворения була инде русча әйткәндә. Ана карыны Аллаһ Тәгалә безне шушы халәттә ярата, ягъни юктан бар кыла. Монда инде производство бара. Аннан соң без күчәбез икенче баскыч тормышның, ул безнең дөнья тормышы, ул инде период испытания була инде. Ул сынау ние баскыча. Аннарысың менә бу дөнья. Монда инде кемгә күпме язган. Аннарысың кеше күшә кайсы? Үшенче баскыч нәшик дип атала ул? Җәннәт, җәһәннәм? Юк әле. Әле юк. Ул барзах дип атала. Ягъни кабер тормышы дисәк тә була инде. Шулай бит? Кеше кабердә яши. Һәм без сезнең белән әйттек, безнең үлгән әтиләр, әниләр, әбиләр, бабайлар, остазларыбыз, галимнәребез, сахабалар, алар берсе дә хәзер Жәннәттә түгел. Кешеләр жәннәттә, жәһәннәмдә түгел. Алар кайда? Алар дөнья белән
ахирет арасындағы шушы барзахи тұрмышта дедік. Міне бұл барзах деп аталайды. Барзах ол кирте деген сөз. Бұяққа шықсаң, таяққа кері шығып болмайды. Шолай бет айы. Не, шоға көре, біраз ғана шушы әйбірлерін өттік біз сіздің білем. Шолай оқ, біз сіздің білен айттік, қиямет дегеннен енді ол кішінің қияметі өлімі келге жете дедік. Шолай бет, кіші қиямет дедік. Хатта өттік сіздің білен ұйқы торында кішкене өлім деп айттік. Зор өлім бар, кішкене өлім бар дедік. Шолай бет енді. Дұғаларын қабатлап кеттік енді. Шолай оқ, өлім торында, әжел торында сөйлеше башладық. Анда енді айттік, шол зор һәм кіші өлім бар дедік, чөнки көп метр дәрежеде кіші ұйықларға ятқаш аның жаны шыға дедік. Шолай бет, аятлар кетірдік, хадисләр кетірдік. Шоңа күрә Пәйғамбар саллаллаһу алейһи ва саллям дұға қылғанда сұрады: «Я Раббым, әгәр дә минем жанымны кире қайтарсаң, аны сақласаң иде, әгәр дә алып қалсаң, аны кешірсәң иде». Яғни, бұда дәлел болып тұра, ертәңгә уянырға насип итмәсәң, енді мені ғафу итсәң иде деп, шулай дұға қылып жатабыз енді. Алға таба, өлім, ол енді біз білерге тиеш, һәр бер жан иясының насибы. Әлбәттә, сәламәт булган бер генә бер жан иясының да үләсе килми. Шулай бит? Әйе, һәм үләсе килмәү ул яхшы. Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән табигый халат булып тора. Әйтәсем килә, нормальный, авыру булмаса кеше, әйе, әгәр дә дөнья бик катаны сынмаса, үзенең кыбласын югалтмаса, бер кешенең дә үлергә теләге булырга тиеш түгел. Чөнки яшәү дәрте, яшәү теләге ул безне яшәтә. Әгәр дә кешедә яшәү теләге булмаса, әйе, ул инде ниндидер бәләкәй генә проблема булса да, тизрәк үлергә теләр иде. Шулай бит. Шуңа күрә алхамдулилла, яшәү, хәтта иң хәерле кешеләр, пәйгамбәрләр дә алар үләбез дип йөрмәделәр. Аларның яшисләре килде. Моңа дәлил китерергә була. Мәсәлән, Ибраһим пәйгамбәрне, Ибраһим пәйгамбәр менә гади кешеләрдән айырмалы буларак пәйгамбәрләрнең булды кешедән айырып тора торган сыйфатлары. Мәсәлән, аларга Җәбраил фәрештә килде, безгә килми, вахи инде, безгә инми. Аларның могҗизалары булды. Шулай бит. Могҗизалары булды. Безнең юк могҗизалары без. Шул шундый бер сыйфат үлем вакыты җиткәч, иншалла бүген әле аның турында сөйләшәбез. Вакыты үлем вакыты килеп җиткәч, пәйгамбәрләргә шундый мөмкинлек бирелде, возможность. Алар үлемне кишектер алалар. Отсрочка смерти деп атала бу. Ягъни үлем вакыты җитте язылган, ул нишли ала? Аны кишектерә ала. Менә шуның берсе Ибраһим пәйгамбер белән булган хәл, килде үлем фәрештәсе, хадистә килә. Һәм әйтте, булды ди Ибраһим, вакытың җитте ди, мин сине алып китәм ди. Ибраһимның үләсе килми. Шуннан соң Ибраһим әйтә, мин бит Аллаһның яраткан дусты ди. Ничек дип Аллаһ Таала әйтте аны? Халилур Рахман, Халилулла. Шулай бит. Ваттахада Аллаһ Ибраһима халила. Коръанда аят бар, Аллаһ Таала Ибраһимның үзене Ибраһимны үзенә халил итеп алды ди. Яраткан дусты итеп алды ди. Халил яраткан дус дигән сүз. Һәм Ибраһим алейхиссалам әйтте, ничек инде ди Аллаһ яраткан дустының ди жанын ала инде ди. Ничек үтерә инде аны ди. Шуннан соң Өлім фәріштәсі бір нәрсе әйтмәді, чөнки мүмкіндік берілген бит аларға. Теге біздің білен олай сөйлешіп тұрмаяшақ. Теге сыраз айтып қоям. Чөнки бізге андай мүмкіндік берілмей. Пәйғамбәрлерге берілген. Аллаһ хызурына қайтты, һәм әйтті, «Я Раббым» дей, «Мінә келген едім, Ибраһимның уақыты жетіп» дей, ол мен шундай сұрау берді дей. Ничек енді Аллаһ яратқан достының жанын алсын енді деп айтты дей. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә әйтә, кайт бәндәмә ди, һәм әйтте, кайсы дусның яраткан дусты белән күрешергә теләмәсен инде ди. Әйе, теләге булмасын ди. Ягъни Аллаһ нәрсә диде? Мин дустымны күрәсем килә ди, үз янымда ди. Шушы сүзләрне әйткәч, нишләде Ибраһим? Ал җанымны ди. Ал җанымны диде, мин кайтам дуст, якын дустыма диде. Менә шулай итеп Ибраһим китте. Муса алейхиссалам. Муса алейхиссалам ул инде шулай каты иде кай вакыт, әйе, шулай. Әйтәләр инде, хадистә килә, үлем фәрештәсе килгәч, ул ди үзенең җанын бирмәс өчен фәрештә белән сугыша башлады. Хәтта килә инде аның күзен чыгарды дип. Ягъни сугып күзен чыгарды дип килә инде.
Сондан соң Аллах Тағала хызурына қайтып, енді фәрішті айткәш, мына бәндән шулай үлергә теләме дигәш, Аллах Тағала енді шифа берді фәріштәсенә һәм әйтте, син ди, аңа әйтте Мусаға ди, ул үзенең кулын ушын үгезнең сыртына куйсын ди. Үгезнең сыртына куйсын ди. Һәм менә шушы уч төбенә кулына күпме юн тук элеге бүтүнесен елга айландырам ди. Менә бүтүнесен елга айландырам ди. Шуның хатлык яшар ди. Ярар, үлем фәрештәсе төште дә, менә Раббың әйтте ди, кулыңны уч төбеңне куй үгезнең сыртына, күпме тиресендә юн эләксә, шул төкләр сонында еллар бирәм дип әйтте. Шуннан уйлап торды да, ә ул да бите бит инде бер заман. Ә аннарсың, саннасың бары киләм инде, бар үләсең ди. Шуннан соң инде Муса әйтте, алайса мин хәзер китәм диде. Һәм әйтәләр, тарихта бер генә бер пәйгамбер дә булмады, ул мөмкинлек белән файдаланган. Ягъни берсе дә әҗәлен кишектермәде. Бүтүнесе Аллаһ хызурына кайтты. Менә шуңа күрә, Аллаһ хызурына кайттылар. Шуңа күрә, үлем, әҗәл ул һәрберебезгә билгеләнгән. Һәм үлемнән бер генә бер җан иясе дә моңа кадәр котыла алмады, һәм моннан соң да, котыла алмыячак. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Касас сүрәсенең 28-нче аятында әйтә: "Куллу шәйин халикун илля ваҗха". Һәр бер нәрсә ул вафат булачак, һәлак булачак, илля мәгәр Аллаһ Тәгаләдән башка ди. Әйе, Аллаһның кудрәте, Аллаһның рәхмәте Аллаһ Тәгаләдән башка ди. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгалә "Хуа хайюн ла ямут" дибез, шулай бит. Аллаһу ла илаһа илля хуал хайюл кайюм дибез. Аллаһ Тәгалә мәңге тере, ла ямут, ул бер кашан да үлмәй. Әйе, ләкин Аллаһ Тәгаләнең мәхлуклары һәр берсе дә инде Аллаһ хызурына кайтачак. Ләхул хукм ва илейхи турҗагун. Аллаһ Тәгалә хәлитә һәр бер нәрсәне һәм аңа бөтенесе дә кайтачак. Шуңа күрә һәр бер җан иясе иртәме соңмы Раббысы янына, Раббысы хызурына кайтачак һәм моннан беркем дә котыла алмый. Икенче бер аят Ар-Рахман сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Куллу мән алейһә фан" җир өстендә булган һәр берсе дә фән, ягъни китәчәк ди. Монда мәңге беркем дә калмаячак ди. Вафат булачак. وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ مَغَر رَبِّنىڭ قۇدرەتی رَبِّنىڭ رەھمەتی генә قالاشاقتی ягъни Аллаһ Тәгалә бер ялгызы мәңгелек Аллаһтан башка бер генә бер зат та ул мәңге калмаячак калмаячак бу Ар-Рахман сүрәсе 26-нчы аят шулай ук Әл-Имран сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә куллу нафсин заиқатул маут һәр бер җан иясе үлемнең тәмен татып караячак ди. Менә заиқатул маут дигән сүз, әйе, ул инде русча теге үләчәк кенә дими, чөнки Коръан бит ул шулай матур телдә язылган, әдәби телдә шулай бит. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Куллу нафсин" һәр бер җан иясе ди, "заиқатул маут" предвкусит смерти, ягъни үлемнең тәмен нәрсә икәнен татып карыячакты. Ва иннама туваффауна уҗуракум яумал кыямати ди. Һәм кыямат көнендә генә һәр берегез тиешлесен алачакты. Кай вакыт менә бу дөньяда йөрибез бит инде. Алып булмас микән ди. Шулай бит инде. Нәрсә генә әйтсәң дә бу дөньяда бөтен аласыңны алып булмый. Булмый, мөмкин түгел ул. Хәтта кайбер кеше бу дөньяда кемдер аның хакын ала да, кемдер аны рәнҗитә, кемнеңдер аның хакына керә, ул үзенең хакын кайтармакчы була, анда полицияга бара, прокурорга бара, анда жалобалар яза. Бу шундый дөнья, бу дөньяда бер кашан да үзеңнең бөтен хакыңны кайтарып бетереп булмый. Моның өчен нәрсә бар? Моның өчен кыямәт көне бар. Шуңа күрә, әгәр дә дөнья тормышы булып та кыямәт көне булмаса, бу монда логика юк, мантык юк монда.
Чөнки қиямат бүтін нәрсені өз орнына қоя. Қарағыз бұл дүниеде көпме кіші нәрсә екінші біреуінің хақына кіріп, шулай кетіп бара, нете нәрсә тігісі хақын қайтара алмай. Әйе. Гіл-гіл тауып бола ма ғаділдікні? Жоқ. Жоқ. Шуңа күрә бар қиямат, ә қияматта бүтін нәрсә дә өз орнына отыра. Әйе, бүтін нәрсә өз орнына отыра. Аллах Тағала һәр берсен үз урына утыртачақ. Әйе. Менә шуңа күрә қиямат көне Аллах Тағала әйтә, қиямат җиткәч, һәр берегез шуңа күрә диндә нәрсә дип килә? Бәхил булу дип әйтелә бит инде. Бәхил булу. Бәхил сүзе ул халал сүзеннән алынган. Бә ул инде фарсы сүзе, ягъни хил халал дигән сүз. Ягъни халалы белән дигән сүз. Ягъни кеше белән кеше бәхил булу безнең арабызда харам булмасын. Без әйдә бәхил булыйк диләр. Мин сине рәнҗиткән булсам, кишер, нәрсәдер тиеш булсам, мин сиңа бирәм. Ягъни бәхилләштерү чик була инде, араны төзәтү халалгә әйләндерү. Ни өчен? Кыямәт көненә калмас өчен. Шуңа күрә Алла сакласын, кыямәт көненә кадәр нинди хәл итеп бетерә сәйберләр булса, бөтенесен хәл итеп өлгерергә кирәк. Алла сакласын, кыямәт көнендә анда акча белән хәл итеп булмый. Шулай бит. Шуңа күрә безгә аңа хатлы бөтен әйберне хәл итергә кирәк, аям. Һәм менә тагын ике генә аят шушы хакта әйтәсем килә, укып китәсем килә. Менә монда бу аятләрдә Аллаһ Тәгаля нәрсә ди? Башка кешеләр түгел ди. Хәтта син минем иң яраткан бәндәм ди. Кем әле? Мөхәммәт пәйгамбәр. Сиңа да мин үлем фәрештәсе җибәрәчәкмен ди. Ягъни монда башкалар турында нәрсә? Бүтүнлей сүз бармый. Әгәр дә Аллаһ Тәгаләнең иң яраткан мәхлугы, менә без мусульманнар белергә тиеш, Аллаһы Тәгаләнең иң яраткан мәхлугы фәрештәләр дә түгел. Хәтта Җәбраил түгел. Хәтта Исрафил Микаилләр дә түгел. Хәтта гарыш фәрештәләре дә түгел. Иң яраткан мәхлугы аның пәйгамбәре Мөхәммәд. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям. Һәм дәрәҗә буенча карасаң, Аллаһының иң дәрәҗәле мәхлугы пәйгамбәребез Мөхәммәд. Җәбраил фәрештәгә карый да, үлем фәрештәсенә карый да, җәннәт, җәһәннәмгә карый, хәтта гаршка карый да Мөхәммәд пәйгамбәрнең дәрәҗәсе зуррак. Ләкин ул да нәрсә? Ул да үлде. Шулаймы? 63 яшендә үлде. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә ике урында әйтә. Иннәкә, мәсәлән, Зумара сүрәсенең 30-нчы аяты. Иннәкә мәйитун, син мәйит булачаксың, ва иннәхум мәйитун, һәм алар бөтенесе дә мәйит булачаклар. Ягъни син үләчәксең, һәм алар барысы да үләчәкләр ди. Бөтенесе дә. Ягъни нәрсә диде? Бу мин куйган канун, бу канунны беркем дә үзгәртә алмаячак. Менә иртә белә кояш чыгамы? Ә, берәрсе кояшны туктата аламы? Чыгып кычкырса да, үпкәләп китмей инде, шулай бит. Ниндидер, мәсәлән, анда G8 20-ка президентлар җыелып, әйе, әгәр дә бөтенесе кул куеп, даже Америка президенты кул куйса дагын, кояшны бер 3 минутка нитиг әле без дип, тизәйтик әле дип, яки нәрсә? Озынайтик әле, төнлә бит утлар күп яндырырга кирәк инде, шуңа күрә давайте ни, быел отменять итәбез кояшны. Ул китмәячәк. Хәл итә алармы? Бер секундка да хәл итеп булмый. Нә шуның кебек Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Бу мин куйган канун ди. Һәм маңа каршы көрәшергә ярамый. Моның белән нишләргә? Моның белән ризалашырга кирәк. Әлбәттә бу теге үлемне җиңел кабул итәргә дигән сүз түгел, ләкин Аллаһ бу безнең язмышыбыз. Әйе. Һәм моны мин теге бер бәләкәй шакта кайдыр укыганмын да инде шулай. Мәктәптә укыйм икән белмим, беренче, икенче сыйныфтадыр инде. Кайдыр укыганда инде бөтен кешеләр дип. Җылап утырам инде шулай. Әни кайтты инде эштән. Нигә җылыйсың ди? Сен менә үләм бит мин, ничек җылыйм инде, җыламыйм инде ди. Әни әйтә, яра-яра әшәкләр генә үлә ул, син үлмисең диде дә шунда тынычландым инде. Ну, нәрсә дисәң дә, нәрсә? Ул безнең насыйбыбыз һәм бер кемдәннән китә алмый. Һәм икенче аятта Аллаһ Тәгалә Әнбия сүрәсе 34-нче аят. وَمَا جَعَلْنَا لِبَشَرٍ مِّن قَبْلِكَ الْخُلْدَ Аллаһ Тәгалә әйтә, сиңа кадәр бер генә бер кешегә дә мәңгелек тормыш бирмәдем.
сиңа қадар бір гіне бір кіші де мәңгілік тұрмыш білен яшамады дей. Афа иммитта фахумул халидун дей. Нешеге енді сен өле тұрып, башқаларына мен мәңгі яшатым дей. Аллах тағала айта, мен сені дәгін өтірем дей. Шоңа көрі, нешек мен сені дәгін сен ада өлім яза тұрып, башқаларына мәңгі яшатым дей. Шоңа көрі, лекарство от смерти не бывает. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям нәрсе дейді? Аллах тағала хар бір ауруға дауа берді, ләкин өлімнен дауа жоқ дейді. Шоңа көрі, бір кімді өлімнен құтыла алмайды. Бұл Әнбия сүресі 34-ші аят. Хәм өлім ол біздің ғана насип түгел, біздің білен бірге бітәлі шелетерге параллель дүния бар. Кімдер дүниесі? Жиннер дүниесі. Хатта жиннерінің де насиплары ол не өлім. Алар да туалар, алар да өлелер. Хәм Ибн Ғаббас тапшыра пайғамбарыбыз саллаллаһу алейһи ва саллям шундай дұға қыла тұрған болған. Я Раббым, мен сенің қуатыңны күтем, яғни қуатыңа таянам, сенің күшіңе таянам. Сеннен башқа илаһ юқтыр. Сен бір қашанда өлмейсің, әмма жиннәр һәм кішілер барысы да өлә деп айта торган булган. Менә бу да дәлил булып тора. Без генә түгел, жиннәр дә вафат булалар, хайваннар да өләләр, кышлар да өләләр, бижәкләр дә өләләр. Гомумән, менә ул бит инде бер тәгәрмәш кебек. Бер тәгәрмәш кебек. Шулай бит. Әй, ул тәгәрмәш бара, әйләнә, аны тормыш дигән тәгәрмәшне аны туктатып булмый. Менә бер шундый мисал укыган идем мин, кызык мисал. Тормыш ул шилтирәп аккан шишмә кебек ди. Менә һәр берегез битендә күз алдына китердегез, шишмә суы ага. Шулай бит. Син күзең төште бит инде шушы суга. Һәм ничәдер секунд син шушы суга карап торасың. Һәм син уйлыйсың, мин шушы суны күрәм дип. Синең күзең төшкән су ол енді әлі қашан тігінде. Ол бетінде жоқ бетінде ол, кетті бетінде ол. Сенің көзің түшкен су. Шой бетінде. Бұл бетінде әлі қашан яңасы шықты. Әлі қашан яңасы шықты. Шының көбік, Аллах тағалы ол неде келе ол? Міне, уақиға сөресі. Уақиға. Міне, Аллах хақы үшін, міне, өзіңіздің Аллах білен арағызны нығытасығыз келсе, қат-қат тәфсир оқығыз уақиға сүресін. Мына ол ғажайып сүре ол. Аны оқығанда арқаңдағы юнларың, бала юнларың нете, шымырды. Яғни бала юнларың қабара. Мына аны қат-қат оқырға керек. Мына шушы уақиға сүресінде Аллаһ тағала айта, Пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллям айтады, нешік мен ялғышмасам, уақиға сүресі ғана шешім ағартты дейді. Әйе, пайғамбарымыздың ақ шешләре әз болған, әмма уақиға сүресі бірнеше сүрені айта ол. Һәм менә Аллаһ тағала айта, "Нахну қаддарна байнакумул мәутә". Аллаһ тағала айта, "Біз арағызда өлім деген нәрсені орнаштырдық дей. Установили дей, белгіледік дей. Уама нахну бимасбуқин". Һәм бу эштә безне беркем дә уза алмас дей. Беркем дә безне узып шит алмасты. Ягъни бер кимдә менә бу законны тормыш канунын нишли үзгәртә яки гамәлдән төшерә алмый. Референдум ясаса да, әйе, әллә нинди эшләр кылса да. Нәрсәгә күрә Аллаһ Тәгаләнең инде билгеләнгән безнең өчен безнең насибебез. Хәтта кайбер галимнәр әйтәләр, үлем ул бусага ди. Һәр бер кеше шушы бусагадан үтер ди. Иртәмесеңме, ул бөтен кеше бусагадан үтә. Бусага битендә икенче баскычтан күчәбез кая? Өченче баскычка. Шулай бит, дүртенче баскыч ансы инде ахирет кыямәт. Кайчан кыямәт сәгате җитеп, дөнья бетеп, кешеләр тирелеп чыгалар инде. Аның турында исән сау булсак, алдагы дәресләрдә инде. Шулай ук әҗәл ул әҗәл дип әйтәбез инде, теге үлем дигәч кемдер монда килгәнен беренче тапкыр дәрескә бу хәзрәт үлем турында сөйләде дә сөйләде дә сөйләде дә сөйләде бу теге берәр нем икән дип теге кемнәр алалар үлемгә табыналар гопниклармы ниләрме теге бар бит инде какой-то карага буялган без әлхамдуллалар түгел ләкин без тормышка айык карый торган кешеләр әйе менә әҗәл үлем аның вакыты билгеләнгән һәр бер кешенең бу дөньяга туганчы гына түгел, хәтта бу
жер һәм күкләр яратылғанчы, хадистә килә, 50 мең ел алдан Аллаһ Тәгаля тәкъдир дигән нәрсәне язды, без тәкъдиргә иман китердек. Шулай бит, һәм шушында бу дөньяга кайчан кемнәр киләчәк, кем күпме нәрсә, һәр бер йотым су, һәр бер лукма, лукма дип әйтәләр инде, менә бу өч бармак белән ала торган ризык. Һәр бер лукма ризык, һәр бер синең сулышың, йөрәгеңнең һәр бер тибеше, булар бөтенесе дә билгеләнгән, лимит куелган, булар беткәч кеше үлем фәрештәсе килә, аны алып китә. Шулай бит, ул дальше китә. Килде, алып китә. Менә без сезнең белән әйттек, тормыш башлана кашан дидек әле узган дәрестә. Кашан кешенең гомере башлана? Ана карынында 4 айда 10 көн вакытта махсус специальный фәрештә килеп жан үрә. Шулай бит. Һәм 4 нәрсә калдыра. Аның ризыгы, аның әҗәле әле тумаган. Инде маңгаена язылган. Нәрсәсе? Кашан вафат буласы. Һәм бәхетле яки бәхетсез буласы. Менә шу, ягъни ни, гамәле язылган, гамәле. Менә шуңа күрә кешенең гомере башланды, гомер кашан бетә дидек? Ә? Кашан җанны икенче бер фәрештә вакыты җиткәч җанны алып китә кешенең тәненнән. Җан тәннән чыга. Тәнгә җан керде, гомер башланды, тормыш җан чыкты, бетте. Шулай бит инде, тормыш бетте. Менә шуңа күрә бу тормышның ниге. Менә һәр берсенең вакыты билгеләнгән. Билгеләнгән. Менә монда махсус фәрештә 4 айда 10 көндә килсә, монда сәгать сукты. Бер нәрсә шәп булмый. Үлем фәрештәсенең тегендә СМС-ка килә. GPS нине бирә, координатларны. Ул бер кашан да ялгышмый. Ул бер кашан да саташмый. Ул бер кашан да ялгыш кешенекен алмый. Әйе, чөнки ул фәрештә, аның кимчелеге. Ул килә, җанны алып, ала гына, алып китми хәтта. Иншалла аның турында былай үлем турында күп сөйләсәк качып та бетүегез бар инде. Тем более урындыклар да җитми. Әйе, без Айгил ханым икенче дәрескә сорыйбыздыр бит инде кире теге классны. А то узганымда әс килдегез сез. Ирләр бунтавались. Без күп дитегендә безнең бер класс ирләр, без күп ди бәләкәй бирдегә сез бит әз булдыгыз ди. Ха, безгә придется опять бунтовать инде менә. Ну, сез мине поддержите, иншалла. Без киләсендә теге зур классны алырбыз инде. Нашыңа күрә, Аллах Тәгалә насыйп итсә, ничек үлем фәрештәсе җанын ала һәм уланы башка фәрештәләргә тапшыра, ансын сөйләшербез. Ләкин үлем фәрештәсенең куелган программа. Аңа шундый характер бирелгән. Ул бит инде бөтенесен кызганып утырса, көнгә ничә миллион җанны алышы булмый. Аллаһның әмерен үтә. Шулай бит инде. Шуңа күрә килә җанны алып китә. Ләкин җан бу вакыт алдыннан Аллаһ сәбәпләрен җибәрә. Сәбәпләрен җибәрә. Кемдер авырып китә, кемнеңдер юлда тәгәрмәше шартларга әзерләнә, Алла сакласын. Кемнеңдер каршына инде теге грузовик чыгып китә. Булды, ул язылган. Әйе, менә минем өчен бик якын гаилә булып китте инде ул. Бездә самолет төшкәч, Түбән Камадан безнең инде ике кеше эләкте. Ике кеше эләкте инде, берсе ну, татар кешесе булмагач, аны мине анда җибәрмәделәр инде. Икенчесе инде безнең үзебезнең татар гаиләсе булды инде. Бер кызыбыз эләкте бит самолетта, һәм мине җибәрделәр инде. Сорадылар инде, барып кил әле дип. Коръән укып, дога кыл әле дип. Мин шулай өйләренә бардым инде. Бик авыр кишергәннәр инде. Аллаһ ярдәм бирсен. Алхамдулла. Әнисе намаз укый башлады инде. Әнисе намаз укый башлады. Ул белмим, намаз укымаса ничек түзәр икән. Менә чөнки теге тәнен дә күрмәделәр бит инде бишаралар. Менә монда аэропортта төшкәч. Шунда инде менә ди әтисе әйтә инде, нигә соң мин ди, мин гаепле ди, нигә мин ди, аны самолетка утырттым ди, мин ул миңа шалтыратты ди. Әти без иртәгә чыгабыз дип ди, нишәп мин ди аны поездга утыртмаган идем икән ди. Мин әйтәм, абыйм әйтәм, поездга утырткан булсаң, поезд авайдым әйтәм. Чөнки Аллаһ аларны җыйган инде. Җыйган аларның бөтенесен менә кемнәргә, кемнәрнең ризыклары беткән, кемнәрнең сулыйсы, хавалары беткән, Аллаһ аларны җыйган. Һәм син анда, син аны бер нәрсә дә эшләтә алмыйсың. Әгәр дә анда булмаса, Аллаһ Тәгалә аларны поездга җыйган булыр иде, поезд түгел икән, машинага җыйган булыр иде. Шуңа күрә монда самолетта түгел хикмәт. Монда яки башкасында түгел. Әлбәттә, теге ниндидер фаҗига, юл фаҗигасы булса, анда разбирательство булар, кем гаепле, ул ансы тиеш, ансы икенче мәсьәлә.
Мында біз сөйлешеміз, кіші қола ме, жоқ мы дүниеде. Аның уақыты белгіленген. Белгіленген. Аллах Тағала һәр бір жан иесі үшін белгіледі аның әжел уақытын, һәм ул әжел уақытын нишләтте? Аны әйлийун. Аллах Тағала лаухул махфуз, лаухул махфуз. Әйлийун түгел, не деп келе айнул? Хранимая скрижали деп келе. Тәкъдир язылған китапта ул язылған. Ничек итеп хадисдә килә? Каләмнәр күтәрелде, каралар китте. Бетте. Ул каләм кире төшми. Тәкъдирне үзгәртеп булмый берничек тә. Кемгә күпме язган? Менә шуңа күрә кешенең әгәр дә шушы билгеле бер вакытка кадәр әҗәле язылган икән, аны булмый кишектереп тә, булмый нишләп? А? Ашыктырып та булмый. Ягъни тиз әйтеп тә тормышны, озын әйтеп тә булмый. Кеше әзрәк тә яшәй алмый. Күбірәк тә яшәй алмый. Шуңа күрә кеше батып үлдеме? Кеше янып үлдеме? Кеше юл фаҗигасында үлдеме? Кеше анда йөрәге тотып үлдеме? Инсульт белән үлдеме? Башка рак булдымы? Каядыр менә әкрен генә тайган иде, ялгыш шигәсе белән тиде үлдеме? Ничек кенә булмасын, ул үлде ни өчен? Чөнки аның әҗәле җитте. Калганы сәбәп. Бу сәбәп булмаса, бу сәбәп булыр. Бу сәбәп булмаса, ләкин үлем җитте. Үлем фәриштәсе ул 1 секундта, 1 мизгелдә тора алмый. Бөтен нәрсә киленгән. Шуңа күрә кайбер кешеләр әйтәләр, мәсәлән, мин үземнең әти үлгәч, әни әйтә иде, нигә менә бу больницага бармадык микән, бу больницага микән? Израильгә барсаң да, Германияга барсаң да, әйтәттә мөмкинлек булган кеше сәбәбен кылырга тиеш. Ләкин вакыт җиткән икән, ком сагаты. Менә ком сагатының соңгы бертекләре җиткән икән, син аны селкетсәң дә, ә? Син аны тик тотсаң да булмый. Ул шушы бертек төшә дә, нишли? Шуннан соң туктый. Шуңа күрә ул без шуңа иман китердек. Соңрак яме? Сораулар булса, без шуңа бу безнең тәкъдирибез. Һәм әлбәттә бу берничектә сәбәпләр белән көрәшергә димә. Мәсәлән, кемдер әйтергә мөмкин. Тәкъдиреңдә язылган, үлсәң үләсең инде. Димәк, баланы креслога утыртмасаң да була. Шулаймы? Димәк, кайышны тапмасаң да була. Бисмилла. Пәйгамбәрбез вакытында кайыш булмаган. Кемдер әйтергә мөмкин. Шулай бит инде? Әйе. Димәк, ризыкның сәламәтме, сәламәт түгелмелеген карамасаң да була. Юк, алай түгел. Без сәбәбен кылырга тиеш. Әмма ләкин инде сәбәбен кылып та нәтиҗәсе булган икән шулай, без беренчектән әйтә алмыйбыз. Шуңа күрә, аның турында иншалла насип булса, без бит инде бу темага кирип китәбез. Шуңа күрә тагын сөйләшербез. Аллаһ Таала әйтә: "Ва ма кана ли нафсин ан тамута илля би изниллахи китабан муаджала." Әл-Имран сүрәсе 145-нче аят. Бер генә бер жан иясе дә Аллаһның рөхсәтеннән башка үлмәс һәм билгеле вакыт җитмичә үлмәс ди. Ягъни бер генә бер жан иясе дә Аллаһның рөхсәтеннән башка һәм ул билгеләгән вакыттан башка үлмәс ди. Үлмәс ди. Менә шуңа күрә һәр бер нәрсә Аллаһның әмренә кайта. Айнама такуну юдриккумул маут. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кая гына булсагыз да, әҗәл сезне таба ди. Валау кунтум фи буруҗи мушайяда. Хәтта бийек каланчага менсәгез дә үлемнән котыла алмассыз." Мәсәлән, элек бит инде шу уйлаганнар, менә Хамискә менеп китәм дә каядыр, анда беркем дә мине менә алмый, мине анда алып китә алмый. Кемдер шуннан егылып төшә, кемдер тагын нәрсә. Ягъни, каягына керсәң дә, каягына барсаң да, шулай бит, инде син әҗәлдән котыла алмыйсың. Юдрик күмелмәү, үлем сезне эзләп таба ди. Эзләп таба ди. Хәтта килә бит шундый ни. Сулейман галейхиссалам бит инде беләбез, җиннәрне буйсындырган. Шулай бит. Һәм җиннәр аның әмерен үти торган булганнар. Ә җиннәрнең алар бит инде бик көчле, алар бер урыннан икенче урынга бик тизлек, бик зур тизлек белән оча. Хәтта Билкис патша бикәсенең алтыннан ясалган тәхетен күз ачып җомганчы түгел, күз ачып җомганчансы кеше алып килде дога кылып. Җин әйтә иде, урыныңнан торганчы мин китереп куям дип әйтә. Шулай бит. Шуңа күрә җиннәрнең көчләрен белде һәм үлем фәриштәсе килгәч, үлем фәриштәсен күрде дә, аның вәзире бер
бір совет негенде нәрсе дейді, «Эй, патшам, мені тезірек Қытайға көшірелі» дейді. А Қытай ол әлігіліктен ең жарақ цивилизация деп болған енді ғарәплерді де. Хәм ол енді сұрап тұрмады, әмірі берді, барды көшіріп қояланы, көшіріп қойды. Көпмедір уақыттан соң хабар келе, оның уәзірі Қытайда өлген. Не бұ нәрсе деген сөз? Біріншіден өлім фәріштесінден құтылып болмай, Қытайға кетсең де. Шой бет. Екіншіден, мен мұнда нинди хикмет? А? Нинди хикмет мен мұнда? Аның уәзіріне қойда өлерге язған? Қытайда өлерге язған. Міне, бошқа кетіріп болмай. Қазір көпмедір уақыттан соң Қытайға барып жетерге тиіш, үншік барып жетерге. Міне, өлімден қашып барады, өлім дегенде күтеуіне. Соған көрі нәрсе, әжел қоя болсаң да, ол сені таба. Уәли күлі үмметін әжел. Әл-Әғраф сүресі 34-ші аят. Хәр бір үмметнің, хәр бір халықның бар әжелі дей. فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ Әгер де оларының белгіленген уақытлары жетсе, олар мұны ерағайта да, яқынайта да алмасларды. Әл-Әғраф 34. Хам енді мұна как раз біздің психология енді, біз бет өлімнен шул қадар құрқабыз, шул қадар қошмақшы, құтылмақшы болабыз. Аллах тағала жұмға сүресінде айта, قل ان الموت الذي تفرون منه دي айтты кишләргә айт аңлатты пәйгамбәрбезгә әйтә сез қашырға тилеген өлем ди менә киши бит өлемнән қашмакчы була өлемнән кытылмакчы була сез қашырға тилеген өлем ди фа иннаху мулакийкум ул сезне барыбер ишратыр ди ягъни барыбер сезнең юлыгызга шигыр ул ди ул сезне алып китер ди сумма турадуна иля алимил гайби ва шахада суңыннан ди Яғни, өлімні ұшыратқаннан соң, сіз қайташақсыз, әр бір ашық хәм яшырын нәрсені білуші янына дей. Кім янына? Аллах янына дей. Фәйюнәбби үкім бима күнтум тағамәлін, хәм мәне шында Аллах сізге хәбәр итірді, сізнің ғұмірігіз бойы қылған ішләрігіз турында дей. Мәне сен шулай ішләдің, шынды гүнах қылдың, шынды езгілік қылдың деп дей. Нахну қаддарна бейнеку. Бу жымға 8-ші аят болды. Хәм Хаққа сүресінде шулайық 60-ші аят. Аллах тәала айта, вақиға. Мына как раз шул аят. Нахну қаддарна бейнекумул маута ва ма нахну бимасбуқин. Арағызда біз әжел деген нәрсені белгіледік дей, орнаштырдық. Хәм бізні мында бір кімде оза алмастай. Бу вақиға сүресі 60-ші аят. Хәм енді мыннан маңа үстеме боларақ, яғни белгілі дедік бетінде шулай бет, белгілі ол кешіктірілмейді, ұзын айтылмейді. Хәм енді мұннан тыш біз білмейбіз шушы уақытны. Аллах тағала бізге мұны білдіртмеді. Білдіртмеді. Мына кіші білем өзінің қашан өлесін? Білмейбіз. Не үшін білмейбіз? Яқшы білмеуі біз. Чүнкі аны білуде бізге хайырлылық жоқ. Бізге пайда жоқ. Бізге пайда жоқ. Біріншіден, өлім уақытыңды алдан білуіңнің нендей зияндары бар? Айып, бір жылдан өлесіңді білсең, не ризығың өтмей, шолай бетінде, не тұрмышың бармай, не шатлан алмайсың, қатты бір жыл түгіл 10 жылдан өлем десең де бізге баш бітті. Мәселен, кімді 50 жаста мен өлесең, бітті. Оның бүгін өлесі келе башлаяшақ. Кішіттігі загоняться етіп, ол бір нендей де тұрмышының рахаты, тұрмышының ол намазын да оқи алмай, нете алмай, шоға көрі Аллах тағала білдіртмеді. Чүнкі кішінің тынышлығы бітешек. Анарысың, мәселен, егіт біле қыз шырашалар, мәселен, ғойлі құралар, әгер де ол қатын, мұнда енді менімше бардыр абыстайлар арасында ерлерін жоғалтқан кішілер, нешесің, тағдир, шоға бет, мәселен, менім әне де ерте жоғалтты. Лекін, әгер де ол кеуге шыққанда білсе, ерінің, мәселен, 15-20 елді өлесін, оланың кеуге шықмасы е. Шоға бетінді? Әйе, оланың, бұ кішінің не нәсілі қолмасыды, не болалары қолмасыды, не ол ғойлі тұрмышының нәрсе екенін бүтіндей білмесіді. Шоға көрі нәрсе, Аллах тағала білдіртмей. Білдіртмей, шынки мұны білуде бізге зиян бар. Әгер де файдалы болса, Аллах білдіртір еді. Анасын тағын бір зияны, әгер де кіші, мәселен, өзінің, әйтек, 51 яшында өлесін білсе, ол мәселен 50 яшқа қатты гүнах қылып жүрер еді, мәселен.
Әй, әйтірі, яра бір ел қалды, наверное, Алла берсе намаз оқи башлар ма енді қазір, әй, бұлай біз білмейбіз. Қошан, міне, бүгін башла. Яра мен әлі, не, ерте біт әлі ме, әсен қойым білесі. Бәлкі сенің бүгін ертенге фәрішті келіп жетер. Екен, міне, шоған көрі, Аллах тағаланың хикметі ол бізге білдіртмеді. Хәм әжәлінің уақыты Аллахтан башқа бір кімге де белгілі түгел. Бір кімге де, хатта фәріштелер де білмей. Нешік қиямет күнінің міне аңсын айрым дәріс болашақ, қиямет дүния қашан біте, о фәләнші елні біте деп бүтін күшінің әйбірлерін жидыларында, Японияда шіркеулерге жиіп, соңынан бөлішділер енді өзара. Шіркеу деп енді мақсус храмларға жиіп, әйе, міне әлі көптен түгіл тоже бір дүния бітіп алды бетін, нешенші елін әлі, 13-те ме? Әйе, міне шолай гіл-гіл периодически бітіп, шәмлеріні сатып, сабындарыны сатып алалар бетінде шолай. Әйе, міне шоға көре нәрсе, шуның кібік Аллах тағала бізге яшырды кішінің әжел уақытын, аны бір кім де білмей. Шоға көре Аллах тағала нәрседе инна Аллаху индаху илму саати ва юнзилу ал-гайса ва яъламу ма фил архам ва ма тадри нафсун маза таксибу гадан ва ма тадри нафсун би айи ардин тамут. Луқман сүресінің 34-ші аятында. Луқман 34. Аллах тағала айта: "Аллах тағала ди қияметтің қашан жетесін біледі. Бүтән бір кім де білмей. Хәм Аллах қына яңғырлар яудырады. Яңғырлар яудырады. وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ һәм ана қорынында нәрселер болғанын бала білән Аллаһ қана біледі. Түгел, яғни бүтінісін Аллаһ тағала ғана білә. Шулай бит. وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا бір генә бір жан иесі де ертеге нәрсе қыласын білмейді. План бар, ниетлер бар, ләкин Аллаһ тағаланың қай уақыт өз планы болып шыға. Шулай ма? Шуңа күрә иншалла деп әйтәбез. Аллаһ тағаланың планына туры килсә, минем планнарым болар деп айтады. Шулай бит. Әйе, бір кім де білмейді. Уа ма тадри нафсун би айи ардин тамут, һәм бір генә бір кеше де қайсы жерде өлесін білмейді. Һәм шуңа күрә пәйгамбәрбез алейхи саляту ва салам әйткән, Аллаһ тагала ди 5 нәрсәнең ачкычын бер кемгә дә бирмәде ди. 5 нәрсәнең, ягъни 5 яшырын әйбер бар ди. Моның ачкычы бер кемдә дә юк ди. Беренчесе кыяматның кашан буласы, Аллаһтан башка бер кем дә белми. Екіншісі, түгел яңғырының қашан яуасы. Чөнки бұлт келерге мүмкін, хава тұрышы өзгәреге мүмкін, хава басым не, әміне яңғыр яуа ма, юқ ма, аны әйте алмайлар. Әйе. Шулай оқ, ана қорынында түгел нәрсе болғанын біз біліп бітіре алмаймыз. Хатта бүгінгі нендейдір современный оборудование, аппаратлар болса, мәселен, олдан біле алмайлар, қыз болыр ма, малай болыр ма. Ол енді болғаннан соң ғана қарайлар аны. Шулай бит? Әйе, болғаннан соң ғана. Ә, былай аны айтып болмай. Бірінші кезекте, мәселен, яйцеклеткаға қарап, бұл қыз бола ма, мала, аны Аллаһ ғана біле. Әйе. Һәм бір генә бір кеше дә білмейді, ертеге нәрсе табасын ди, һәм бір генә бір кеше дә білмей, қайсы жерде өлесін ди. Мына Аллаһ тағала ғана білуші ди. Менә шуңа күрә 5 нәрсенең ачкычы ул Аллаһ тағалада ғана, ул аны бүтән бер кемгә дә, хәтта пәйгамбәрбезгә дә бирмәде. Пәйгамбәрбезгә дә бирмәде, ул да белмәде. Әйе. Ярар, иншалла, ертеге, ертеге дим икән, ертеге килмисездер бит әле иншалла. Бер атнадан. Безнең инде нинең дәресенең темасы булыр сакаратул маут дип әйтәләр инде ул үлем исереклеге. Ягъни кеше үлем фәриштәсе килгәндә, менә килдем дигәч, аның башлана менә шушы халат, шушы аның башлана халаты ул менә шушы үлем исереклеге дип атала. Менә шушы үлем исереклеге ничек бара, нәрсәләр анда була, кеше нәрсәләр кичерә, чөнки безгә кадәр киткән бөтен кеше дә аны кичерде инде, кичерде. Менә шушы үлем исереклеге турында инде без сезнең белән өйрәнербез аны. Өйрәнербез һәм кайбер мисаллар китеребез, әйе. Ярый, ниндидер бер генә сорау бар иде бугай? 2 минут вакыт. 2 минут. Вақытыбыз бар. Мұғжиза. Нешек? Ә, мұғжиза. Ұнтмадығыз мен әні? Пәйгамбәріміз айтты, Аллах сені бұ сүйектен жияшақ, хәм тірілтәшәк, хәм жәһәннәмгә кертәшәк дейді. Мұны не үшін мұғжиза деп айттылар? Чөнки бик күп күфірлік қылған кішілер пәйгамбәрібіздің сахабасы болып, мұсылман болып өлділер. Хәм жәннәткә иншалла кеттілер. Ә пәйгамбәрбез мына былай деп әйтеп, нәрсәне білді.
bu kişinің İslam'a келмеешегін айтты. Яғни Аллах сенің жүрегіңді ашмаяшақ деген сөз бетінде бар. Шуа бет. Сен жаһаннамға кетешексің деген сөз, демек бұл тәубеге келмеешегін, динні қабыл етмеешегін деген сөз. Яғни оны алдан Аллаһ Тағаланың ғилімі білән айтты деп келе енді айя. Артта кімдер? Аха. Тәқдир біздің ихтиярымызды жоққа шығармай. Кішіге берілген право выбора. Шуға көре кіші сайлай. Мәселен, ол әгер де, мәселен, сізге қойсығызға ғана болмасын, қатты сабый балаға екі алма сұссаң, бірсі шундай тәмді, бірсі шундай зур, свежий, екіншісі шірі біткен, шіңі біткен, кіші қойсын ала? Ха? Қойсын оласы келе, бірінші сұрау. Аның матурын, яқшысын, свежиін оласы келе. Олмақшы бұла, қолы қойадыр кете бұлай тіріп тігі шірігіне. Кете ме? Қоя кете. Кетіне бір кімдікі де? Кіші өзі сайлай. Кіші өзі сайлай. Хам нормальный кіші шірігі олманы олмай. Ол яқшысын ола. Мәшуның кібік тәқдир. Тәқдир. Кіші сайлай. Мінаха қойта біз олай бір сайсан сау. Кімдір жидінші қотта тұра, кімдір унда. Эй, язған енді меңа. Басқыштан мінерге деп, оныншы этажға кім міне? Эй, зорлан алифы түшлемесе. Эй, сүге башлай. Шулай бейт, кіші сайлай. Кіші өзі нешлей, өзі сайлай. Ләкин, нәрсе ол тәқдир. Тәқдир сенің ихтиярыңнан да зору. Аллах Тағала енді сенің нәрсе сайлайсыңны біле. Хәм сен Аллах нәрсе ясса, шуны сайлайсың. Әйе. Шуан көрі, каждый выбирает то, а? Что предопределено. Что предопределено. И чего он достоин. Әйе. Кіші сай, Аллах Тағала кішіге сайлата шуны, нәрсеге ол лайық. Әгер де ол изгілікке лайық екен, Аллах аңа изгі елні сайлата. Аның көңіліне изгілік. Яғни, мында тәқдир мәселесінде біргін әйбір шуны дәріс бітті. Менің уақыт шықты. Трамвай келді. Мына тәқдир мәселесінде біз аңларға тиішіміз. Аллах Аллахның идарасы, идара, управлениесі абсолютный. Шуан көрі, біздің ойлар да Аллах Тағаланың идарасы астында. Мәсен, ерте білен тұрып, сенің намаз оқысын келмесе, демек, сен нәрседір ішілегенсің. Әм Аллах сенің көңіліңні адаштырған. Әке, кімніңдір ерте білен тұрып, гынақ қыласы келсе, зина қыласы келсе, әке, башқа ішілесі келсе, әкімнің керісінше түзелесің, нетесі кесе, демек аның бұл халетті шындай. Хамға көр Аллах кіші нәрсеге лайық шуны аша. Шуны аша. Әмі иқтияр юқ деп, біз бір-бізді әйті алмаймыз. Бір-бізді шірік алманы алмаймыз. Шулай бейді. Субханакаллахумма бихамдик. Ашхаду ан ла илаха илля анта астағфирука ва атубу илайк.